Поскорей на нашу ярмарку лицей! Табигатьтә көз патшалык итә. Димәк, бу ярминкәләргә дә вакыт килеп җиткән дигән сүз. Шушы көннәрдә Кукмараның Комсомол мәйданында якынлашып килүче укытучылар һәм өлкәннәр көне уңаеннан мәгариф учреждениеләрен көзге ярминкәсе гөрләп узды. Биредә мәктәп, балалар бакчасы коллективлары үзләренең тәҗрибә бакчаларында үстерелгән яшелчә, җиләк-җимешләрен тәкъдим итте, күргәзмә әзерләде. Bir әниебезнең кул эшләре турында сезгә әйтеп үтәсем килә. Ул үзебезнең авылыбызның кичкенә генә макетын ясады һәм ул макетта безнең авылның бөтен яшәү рәвеше чагыла. Вся продукция, которая представлена... Ярминкәгә алып килгән барлык яшелчәләр һәм бакча җимешләре үзебезнең бакчада җитештерелгән. Ярминкәдә яшелчәдән кала бал, балык, күркә ите, май, сөт, ит продукцияләрен дә сатып алырга мөмкин иде. Бәяләре чагыштырмача арзан. Мул итеп әзерләнгән өстәлләр күз явын алырлык. Кул эшләре ярминкәсе һәм үз хуҗалыкларында җитештерелгән сый-хөрмәтләргә өстәп, бәйрәм кунакларына җырлы-биюле программада тәкъдим ителде. Монда кешеләрнең авыл хуҗалыгының чиста продукциясен сатып алу мөмкинлеге бар. Чөнки мәктәп балалары яшелчәләрне химия кулланмыйча үстерәләр. Өлкәннәрне хөрмәтләү яшьләрнең бурычы. Шәһәрдә әлеге бәйрәмгә багышлаган бик күп чаралар уздырыла. Шуларның берсе ярминкә. Анда теләге булган һәр кемгә азык-төлекне арзан бәядән сатып алырга мөмкинлек бар иде. Купила чеснок. Мин груша һәм сарымсак сатып алдым. Груша бик баллы. Мы приходим не только покупать. Без монда сатып алырга гына түгел, төрле экспозицияләрне дә карарга киләбез. Укучылар ясаган кул эшләре белән танышып була. Бу ярминкәдә укучыларның бизнесы булуы бик яхшы. Алар үзләре үстергән продукцияләрне сата алалар. Ярминкәдә тәкъдим ителгән продукцияләрнең һәрберсе тиз арада үзенең сатып алучыларын тапты. Сәүдә нокталарының санаулы сәгатьләр эчендә бушап калуы да шул хакта сөйли. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.